Менә шушында кызга буласы бирнәләрен тутырганнар да инде. Шуның белән кияүгә биргәннәр. Сәгыйдуллиннар гаиләсендә буыннан буынга тапшырылып килгән 110 еллык ышанчыкны күз карасыдай кадерләп саклыйлар. Алар юкка гына тарихта без излебез республика шәҗәрә фестивалендә катнашмый. Махсус комиссиягә бер гасырлык тарихы булган шәмәйләр, ерак әби-бабайлардан килгән дисбе һәм башка кадерле ядкәрләрне тәкъдим итәләр. Нәсел агачлары белән дә таныштыралар. Рәфкать абыйга тарихи әйберләр генә түгел, күркәм сыйфатка кадәр әби-бабайдан күчкән. Әткәйнең әйткән сүзе бар, улым гомергә акыллы усал бул дигән сүзе бар. Менә шу теге акыллы усал дигән сүзне инде аңлаган кешегә анда бөтен әйбердә сыйган. Усаллык бөтен төрлечә. Менә шуның акыллы усал бул дигән сүзләре, аларның кишлегез улым дигән сүзләре шуның белән дәвам итә. Мин балаларга шуларны сөйлим. Имәнлебаш авылыннан Әхмәтҗановлар да фестивальгә ныклы әзерлек белән килгән. Нәсел агачын төзегәндә алар 8 буынны тапканнар. Күпләп каз үрчетүче әлеге гаилә жюрины әби-бабайлар рецепты буенча пешерелгән ризык белән дә сыйлады. Тутырылган каз муены, камырга гына төрелгән, каз муены белән камырда пешереп алып килдек, кылмаклы ипәк. Әхмәтҗановлар әби-бабаларының сандык төбендә сакланган ядкәрләрне дә барлаганнар. Изге Коръән китабы, борынгы бизмән, җиз самавырны да күрергә мөмкин. Тарихта без излебез республика бәйгесенең район этабында 4 гаилә чыгыш ясады. Конкурсның беренче өлешендә үз гаиләләренең милли ризыгын, нәсел шәҗәрәсен тәкъдим итсәләр, икенче этап сәхнәдә дәвам итте. Һәр гаилә үз нәселенең килеп чыгышын риваятләргә нигезләнеп сәхнәләштереп күрсәтергә тиеш иде. От Заинского муниципального района принимают участие 4 семьи, которые изъявили сами желание, у которых есть хорошая родословная, для которых родословная очень-очень значима и интересна в их жизни. Бәйге нәтиҗәләре буенча 3нче урында Сәгыйдуллиннар гаиләсе, икенчедә Мөхәсимовлар калды. Беренче урынны Әхмәтҗановлар яулады. Алар районданын март айында Зәйдә үтәчәк төбәк этабында янәдән яклаячак. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.